Исәнмесез, хәерле көн. Без тагын бер кабат туры эфирга чыгып карыйбыз. Алсу белән элемтәгә кердек. Хәзер көтәбез Алсуның керүен. Бүген безнең Әни блогерлар проекты кысаларында кунакта танылган җырчы, менә дигән әни, шул вакытта блогер Алсу Фазлыева, менә Алсу безнең бар. Алсу, мин сиңа кул селкедем. Хәзер анда шундый бер кнопочка бар. Присоединиться к прямому эфиру дигән. Менә син шул төймәгә бас һәм мин сине менә шулай. Һәм мин сине хәзер барысы да булып чыгарга тиеш. Әйдәгез шулай дип ышаныйк. Бүген бездә туры эфирда әңгәмәдәш Алсу Фазлыева. О, сәлам. Привет. Эзләр кешеләр. Сәлам. Без сине күрергә шундый шат, біз сине көттек. Ләкин инде интернет бөтен җирдә дә юк, шуңа күрә кайбер техник сәбәпләр аркасында карландык, шулай дип. Әйе. Әйдә менә Нихаят без авылда просто шуңа күрә әзгенә интернет тотмый, менә авыл башынарак мендем инде. Biz seni bik яхшы күрәбез, biz seni bik яхшы ишетәбез. Син безне яхшы күрәсеңме? Бик яхшы күрәм, ишетәм, әйе. Все, ярар, алайса бик әйбәт, шулай итеп күргәч. Хәзер Алсу, мин әзгенә инде әйтеп киттем, менә шулай безнең караучылар күбәя, бераз 100гәрәк җитсә башларбыз дип уйлыйм. Безнең Сабанты журналы, менә шундый матур студия бар, мин хәзер шул студияда, һәм без үткәрәбез, оештырабыз шундый шәп проект, Әни блогерлар проекты дип атала ул. Сабанты журналы бит инде ул балалар өчен журнал, 7 яшьтән алып 14 яшькә кадәрге балалар өчен. Ләкин безнең Сабанты журналының социаль челтәрләрдә, аккаунтларда һәм сайтларда әниләр өчен дә, шулай ук әтиләр өчен дә, әби бабайлар өчен дә бик күп файдалы мәгълүмат, бик күп файдалы материаллар бар. Һәм шуңа күрә без менә шундый проект башлап җибәрергә булдык. Гомумән әти-әниләр белән нәкъ менә шушы блогерлык турында, интернет турында, балаларны тәрбияләү турында сөйләшәбез. Атна саен бездә менә шундый кайда булуыбызга карамастан, авылдамы без, Австралиядамы без, башка җирдәме без менә студиядә шулай күрешеп сөйләшәбез. Һәм сиңа инде шушыңа ризалашканың өчен шушы проектка килергә бик зур рәхмәт. Безнең менә подписчикларыбыз җыела тора. Һәм без бүген, безнең якынча 1 сәгать вакытыбыз бар, әзгенә кимрәк инде ул. Һәм без шушы 1 сәгать эчендә шушындай үзебезгә якын тема буенча балаларны үстерү, тәрбияләү, татар телендә сөйләшү, татар тәрбиясе бирү турында сөйләшеп алырбыз. Ничек син аңа? Ишеттеңме? Все нормально? Әйе, бик яхшы. Алайса әйдә, башлыйк инде әкрен генә Алсу. Ничек хәлләрегез? Гомумән әйттең инде авылда дип. Нишләп ятасыз авылда? Җиләккә кайткансыздыр әле. Дөресен әйткәндә, җиләккә барган юк әле, безнең якта җиләк бар микән, бу ел юк микән, барган кешеләр күренми. Без бит төньяктарак торабыз. Шуңа күрә безнең әзгенә соңрак илгәрә Балтач районында, әле без Балтач районында 40 километр төньяккарак урнашкан. Авылда яшибез. Балаларым хәзерге вакытта әнидә кунакта, әбиләрендә ял итәләр. Анда футбол уйнарга йөриләр. Әбиләренә булышалар. Телефонда утыралар. Телефонда утыралармы ни? Алар инде булар бит шулай ук заманы булар. Әйдә алайса безнең сөйләшүбезне менә шуннан башлап китик әле. Үзебездә телефонда утырабыз синең белән менә хәзерге моментта. Ләкин без эш белән утырабыз. Балаларның да шулай ук мөһим эшләре бардыр телефонда. Син үзең ничек карыйсың гомумән менә бу бүгенге хәлдәге ситуациягә? Без бит инде үзебез телефонсыз үскән балалар. Безгә әле ул эләкмәде, шулай дип. Без әзрәк үскәчрәк кенә булды. Ә менә сездә бит инде 2 малай, дөрес әйтәм бит. Әйе, нәкъ шулай. Ничек яшьсезең балалар калсын? 11 яшь, берсенә 6 яшь. 11 һәм 6. Икесе 2 яшьтә, димәк икесенең телефонга 2 төрле караштыр, бәлки 1 төрле караштыр. Сездә бу вообще гомумән проблема бу юкмы? Сез бу телефон белән ничек эш итәсез? Ничегрәк бу сездә куелган һәм синең үз фикерең ничегрәк? Әйдә сөйләп кит әле шул турыда. Без телибезме, теләмибезме, шундый заманга килеп җиттек. Информацион бөтен әйбер шушы экраннар аша башкарыла. Бу бездән тора гына әйбер түгел. Хәтта ки менә бу соңгы айлар бит укуларыбыз да интернет аша, шушы телефон аша барды. Хәзерге вакытта укулар бетсә дә минем улым репетиторга йөри, бик теләп яратып йөри, инглиз телендә, инглиз теле буенча, рус теле буенча инде репетиторга йөри. Ул эшләр шулай ук нәкъ телефон аша башкарыла.
компьютер юк авылда. Инде бу телефон әлбәттә бер яктан файдалы, бер яктан зыянлы. Сүздә юк, ике балам ике төрле карый телефонга. Аяз күбрәк уку буенча шулай телефонга текәлебрәк. Алсу безнең каядыр югалып китте. Миңа гына шулай күренәме? Так, Алсу чыгып китте безнең туры эфирдан. Мөгаен бу элемтәнең начар булуы белән бәйледер. Ләкин без көтәбез. Минемчә, Алсу хәзер яңадан керәчәк. Ситинет, әйе, югалды. Алсу безгә сөйләп китте авылда мин диде, Балтачта. Менә хәзер ул яңадан керә безгә. Без дәвам итәчәкбез сөйләшүне. Көтәбез Алсуның кушылуын. Менә. Әзгенә югалып китте. Әйе, кызып яратып сөйли башлар. Әйе. Менә шулай бер улыбыз инде блогер, TikTok дигән канал бар икән, мин аны нәрсә икәнен дә белмим. Ушунда кызыклы видео. Олысымы ул Алсу? Кичисеме ни? Олысы бик күренергә яратмый, төшермәгез мине инде, бик алай засветиться итәргә ярата торган бала түгел. Хәтта шулай ярата ди әйберләрне, но бик күренергә яратмый. Кичкенәсе прям шипшим блогер, нинди генә кыяфәтләргә кереп бетмичә, анда кыяфәтләргә кереп ниләр төшә, видеолар төшерә TikTokка, үзе шуны обрабатывает. Шуны кертә, төрле эффектлар белән мин аңа шаккатам, анда без бөтенләй аңламыйбыз ничек эшләргә икәнен. Менә 6 яшьлек бала шундый әйберләр кертеп куйгач, менә яхшы дип әйтергәме, начар дип әйтергә дә белмибез инде, чөнки ул анда теге аның без карыйбыз актерлык сәләтләре, аның теге шундый мимикалар белән эшли, бу инде аңлашагач башкарсын дибез инде. Чынлап торып, телефон бер яктан файдалы, бер яктан зыян. Ну, аңлаган кеше өчен ул инде эш. Зыяны күзләр инде. Күзләр бетә, гелтекәле утыралар, кәкрәй утыралар. Бөтен балаларда да бардыр инде. Гел төзәтеп тора кирәк, кисәтеп ясарга кирәк. Үзебезгә килгәндә мин моны, минем дә үземнең бөтен эшем хәзерге вакытта телефон аша эшләнелә. Авылга кайткач бераздан читенрәк тә инде, теге телефонда утыргач, былай гына утыралар дип уйлыйлар. Алар бит кем телефонда күзәтеп утыра, алар уйлыйлар, без эшсез генә просто так утырабыз дип. Интернет челтәрендә алай кешене карап утырга бик үк вакытым юк. Мин шуландай теге фикер тоттым дип әйтәсем килә инде. Оказывается, без кешенең нәрсә эшләгәнен, шалтыраталар. Ишетеләме? Ишетелә күренә. Кешенең нәрсә эшләгәнен карап утырып, үзебезнең кадерле минутларыбызны әрәм итәбез икән дигән фикергә килдем. Һәм бик үк кешенең нәрсә эшләгәнен карап утырмаска тырышам. Лучше мин бу вакытны үземә багышлыйм, үземнең эшемә, үземнең уңышыма, үзебезнең уңышка багышлыйм. Шуңа күрә аблай телефонда эшләүне мин нормаль хәл дип саныйм. Мәсәлән, бик күп кешеләр хәзер интернет аша эшләр, хәзергән түгел, электә мәсәлән бара, анда секретарь или анда берәр информатик бара эшенә, компьютерын телефон икәнче безнеңчә, компьютерын кабыза, ул анда көннәр буе эшли, без бит аңа нормаль карыйбыз, әйбәт. Монда без инде монитор бәләкәй телефонга сыя. Шул гына бу гадәти эш. Хәзерге вакытта шулай гадәти эшкә әйләнеп калды инде. Менә Алсу, син әйтеп киттең, кичкенә малайның исеме ничек? Ильяс TikTokта хәзер блогерга әйләнеп бетте инде дисеңме? Димәк, аның үз телефоны бар, шулаймы?
Юк, үз телефоны юк әле. Бик каты телефонга акча җыялар. Әле алып бирмәдек, абысыныкы гына бар. Әбисенең телефонда утыра, я безнең телефонда утыра. Һәрберебезнең телефоныннан TikTokка аккаунтны ясап куйган, үзенә керә. Телефон алырга дип Соңгы сүзеңне ишетмәдек, телефон алып бирергә әле. ну телефоннан биргә дип уйламыйбыз әле. Кнопочный телефонда җиткән 1нче класска бара гына әле. Ярар. Хәзер бит инде TikTokта, ул TikTokта төрле видеолар чыга. Сез үзегез кирип карыйсызмы соң аның видеоларын? Үзегез бармы тик? Үзебез TikTokта юк, аныкыннан кирип карыйбыз инде. Хәтер бик кызык, үзе уйлап тапканга күрә безгә ул кадерле аны. Үзе уйлап таба ул бөтен. Минемчә, бу инде бердән начар әйбер түгел, чөнки бездә шулай Сабантуй журналының TikToктагы аккаунты бар. Әлегә ул бик шундый кичкенә генә юкымсырау хәлендә, анда видеолар бик әз. Һәм минем уйлавымча, әгәр дә инде Ильясның шундый сәләте бар икән, ул бит инде татарча видеоларда төшерә ала торгандыр, шулай бит? Татарча сөйләсә бит инде балалар. Без аны чакырырбыз, минемчә, чакырырбыз, безнең студиягә да чакырырбыз. Һәм бәлки нәкъ менә аның TikToктагы проекты белән бергә, Сабантуй белән берлектә ниндидер яңа төрле бер проект уйлап чыгарырбыз. Шушлай бөтен кеше каршында әйтеп куймыйм әле алсу. Без аннары бу видеоны саклап калачакбыз. Шуңа күрә әйтеп куям, аннары миңа да җаваплылыгы була, сиңа да җаваплылыгы була. Ничек тә Ильяс белән күрешергә кирәк булачак безгә. Мин шулай дип уйлыйм. Каникуллар бетеп, Казанга килгәч. Һәм инде менә әйтеп киттек тел турында, хәзер тел турында да шулай ук сорап китәсем килә. Татарча сөйләшә дидең. Балаларыгыз татарча сөйләшәме? Чыннан да татарча өйдә сезнең аралашу теле нинди һәм сез моңа ничек ирештегез дип сорыйм хәзерге заман әти-әниләреннән, чөнки моңа ирешү чыннан да авыр. Сездә бу ничек хәл ителә бу мәсьәлә? Ну, өйдә без инде күбесенчә татарча гына сөйләшәбез, чөнки biz bit инде тел өчен җавап бирә торган кешеләр дип әйтсәк була. Мәсьәлә безне бик нык борчый, татар теленең әз булуы. Шунлыктан без балаларыбызны татарча сөйләшергә өйрәтәбез. Татарча яна аралашабыз. Гәрчә кичкенә улыбыз рус балалар бакчасына йөрсә дә, чөнки татар мәктәбе, татар балалар бакчасы юк иде безнең янда, русча балалар бакчасына йөрде. Шуңа да карамастан, ул безнең бик матур итеп әдәби телдә сөйләшә. Алысы инде сөйләшә. Чөнки ул 149-нчы татар лицейында укый. Кичкенәсен дә шунда бирәсезме? Кичкенәсен дә нәкъ шунда ук бирербез дип уйлап калабыз, Алла бирсә. Алсу, безгә менә монда сораулар язалар име. Без аларны шунда укып барыйк, чөнки аннары алар бик каты өскә китәчәк. Яхшы. Монда башта бик күп язылар авылда тотмый, сет начар дип. Хәзер инде сет яхшы. Балалар журналы сезнең фикерегезчә нинди булырга тиеш? Менә сезнең журналны без алабыз. Без сезнең журналда чыкканыбыз да бар. Күптән түгел генә чыктык. Безгә сезнең журналыгыз бик ошый. Мин үзем дә бу журналны кичкенәдән укыдым. Бик көтеп ала торган идем килгән вакытын. Ул вакыттан соң инде, ул вакытта да ул бик матур эштәлек иде. Һәрбер әйберен сеңдереп, шулай кисеп ала иде, әле кайбер кирәкләрне җирләрен инде. Хәзер инде бу журнал күпкә яхшырды, тагын да матурайды, сыйфатланды. Фотографиялары җәлеп итә торган. Менә сезнеке кебектер дип уйлыйм инде, шундый булырга. Бик зур рәхмәт. Безгә әле чынлыкта без тырышабыз инде, ләкин шулай ук журналны үзгәртергә дә тырышабыз, балаларга кызыклы булырдай темаларны кертергә тырышабыз. Без әле эзләнәбез, шулай ук номер саен ниндидер яңалык кертергә тырышабыз. Һәм инде менә шулай кирелемтә булган вакытта безнең укучыларыбыз сөйләгәндә, без әлбәттә бергә сезнең белән, сезнең балалар белән журналны тагын да яхшырак эшләрбез дип уйлыйм. Соң аннары инде алсу менә шундый сорау биреп китәсем килә. Бу сорауны инде бәлки сезгә бик күп биргәннәрдер дә, бирмичә дә булмый. Чөнки хәзерге заманда, шушындый тынгысыз заман дип әйтим инде. Өйдә утырдык, күп кенә әле һаман да утырабыз, һаман да концертларыгыз юк. Юктыр бит инде, шулай бит хәзер инде банкетлар да бик әз әле.
Sizge gumumen mine şuşa aralık, şuşa ide kalırga mecbur bulu, şuşa pandemiya bilen belli wakygalar üzügiz bilen niçe geçirdigiz? Kileşekkä planlarıgız nindi şuşa bilen belli rewişde bir nerse özgerdimi elle ýokmy, elle özgermesmi bu bir gaşanda? Nerse edip gitesigiz ki? Niçe edigiz soňky bir aý dowamında ijat dünýasynda, ijat ýönelişinde özügizden? Bu vaqt kimdir için uylanırga, kimdir için tağın da öz üstündeşlerge berilgen vaqt buldu. Bir köp jyrlar ijat etdik bu aralıkta. Mene tege qaty etip bolgan wagtda döl başında ýerdik. Hem mene häzir indi tağın da ijat etebis. 4 men jyr ijat etdik. Ýalgyşmasam 4 boldy bu ay. Bir neçe jyr äzerlew stadiýasynda tura. Bir klip düşürdik. Häzir ikinci klipni düşürge äzerlenebis. Bu nişik beýtim, dürüsini aýtkanda meni bekirimde gorkutasym kelmeýär, lekin äle konsertlar tizgine bolar diýip uýlamaým men. Çünki Hatayda ýangadan bitinden de haller başlandy aýbyt. Anyň ikinci dolkuna kelip ýetirgen mümkin bizge. Şoňa görä bütün birge de äzir bolarga kerek. Her bir kişige menin fikirimçe birgine iş bilen şugullanyrga ýaramaý. Jyrlap gana gel beýramlarga alyp bargan kişiler bik awır halda kaldylar. Çünki mena häzir ýene äle başlandy tuýlar, ansa da ýerde ötkerler, kimdir bir ýerde ötkergen mümkinligi ýok. Mena şol bik köp kişiler awulda awır halda kaldylar. İşçiler turuna aýtam indi. Şuşundy beýramlar uýuşturdylar. Şunu 2-3 türlü hünäri işi bularga tiýiş. Şol wagtda kime kymga tirelmi. Biz bu wagt bulmady, absolutna. Biz tagында gatyrak işledik. Bizin özübizin ikinci işimiz bar. Ol işte biz özübizin tagında nygytdyk. Biz tagında ýogarak pozisiýalar aldyk. Hem bu ülkede de tırışıp işleybiz. Konsertlarına minäli tezgine bular diýip uýlamaým, kizge de bular diýip uýlamaým. Saban tuýlarynda bulmaý diýip ukydym gejitten. Bir köp ýetekçiler maska kiyip barmylar saban tuýga. Näşin häzir? Äzir bulga kerek, biz indi moral näzir. Bu iň möhimi, şulay bit. Moral näzir bolsaň, başga awyrlyklaryny işte jeňip çygyp bolaýyndan. Alsu mene sen rahmet bik zor jogabyň üçin mene sen aýdyp gitdiň, bir neçe türlü iş kerek dip. Äni kişi bitinde ulugy men äni buluga bir neçe türlü işini birleşdire turgan kişige äwirle de guýaýyndy ol. Anda indi bütünleý bir nerse işlemeseň de sen äni buldyňmy bitdi indi ol. Anda indi sen sen de ýaşaýsan, mansyn da aşarga da pişiresin, balaryny da garysan, gaýla uşagynda nişikdir saklaýsan. Öz işiňde bar äle sen birgine tugul bir neçe iş diýetäsiň. Nişik ýetişäsiň mene maňa barysyna da also. Sen bitinde balalar häzir indi elbetde balalar zorrakdyr, lekin mene kişirek wagtda elegirek, nişigrek bolaýdyň wagtyňy. Men bu mümkinmi? Sen bit blogerda, blogerlik bit bik zor wagtna talap ete turgan iş. Men özümni olay tege bloger diýip sanamaým, şolay kelip çygar, bizning gaýdaty turmuşyny biz görsetip süýlep gına goýabys. Şunday kişiler bloger diýip atalayken. Подписчикларым bik köp, şoňa görä indi bloger tugul diýip aýtyp bolmaý. Menimçe garawçylar da köpdir, şolay bit. Garawçylar bik köp, küzetüçiler bik köp. Sırawlar da direlerdir indi. Sırawlar da bir-iki gün ýokga çyksa sen goýa gitdiň diýip ýazalar. Tanyklar da, tanışmaganlar da siz goýda diýip ýazalar. Dürüst etip wagtyny bilүү bu bik zor eýber diýip aýtar edim. Eger de wagtyny dürüst etip bile bilseň, bu kişi bik köp derejelerge erişe alar. Kişige ýyklar üçin berile 7-8 wagt, 7-8 sagat berilýär. Günün işler için 8 saat wagt berilýär. Ýolu bilen bilsen 9-10 saat. Eýbet. Kalgan wagtny mene 10 saat bolsa indi baruu gaýtuu bilen eýbet 10-10ga goşabys. 7 saatny 17 saat kalgan saatlaryny dürüst etip bile bilirge kerek şynlatdyryp. Eger de soň turup onda irte ýatsaň, indi bik uňuşlarga erişip buladyr diýip uýlamaým men. Men her wagtda da aýtam kişilerge, eger de senin uňuşyň bolsun diýseň, sen bütün kişiden de 1 saat aldatyr, hiç ýoga.
Һәм бөтен кешедән дә 1 сәгать соңрак ят. Шулай дип уйлыйм. Әгәр дә син эшләргә өлгермисең икән, үзең өчен багышлап торган эшләрне эшли алмыйсың икән, 2 сәгатеңне көдән башка аерылып бүләргә кирәк. Шул вакытта синең уңыш обязательно булачак. Һәм син үзең инде ничә сәгать йоклыйсың алсың? Мин әз йоклыйм. Беләм, шуңа күрә сорыйм. Сез бит инде төннәрен җырлар да яздыра торгансыздыр инде. Мин беләм, сезнең бөтенләй йокламаган вакытларыгыз да бар. Менә шуңа күрә сорыйм да инде. Хәзер әле бу пандемия вакыты без барыбер йокысында йоклыйбыз, өйдә торабыз. Без бит әле өйдә тормыш күп вакытыбыз юлда үтә торган иде. Мин үзем күп йоклыйм дип әйтә алмыйм. Әле мин гел 2дә ятып, сәгать 7дә тора торган идем. Соңгы вакытта мин сәгать 12дә йоклый башладым, иртәрәк. Йокы туйдыра башладым ниһаять. Вакыт җиткәч, минемчә организм бөтенләй всё эшләтми. Эшли башладым. Витаминнар эчәм, карыйм, менә шулай. Көч җыябыз хәзерге вакытта. Асыл әйтеп китәләр, менә син олы кешенең әз булса да режимы турында әйтеп киттең, инде ничек бөтенесенә дә җитешергә икән дип. Балаларга менә бу көн тәртибен ничек сеңдерергәме, көн тәртибен ничек җайларга булышырга кирәк? Син бит инде үзең 2 малай әнисе. Малайлар бит әле алар, минем үземдә 2 кыз, шуңа күрә мин әйтә алмыйм, малайлар бит әле алар сугыша да торганнардыр инде, име? Тыныша да алмыйлар. Миңа шулай тоела инде һәр хәлдә. Аларның бит әле ничектер үзара көйләргә дә кирәк. Нинди менә шундый серләрең бармы синең? Безнең бик күп әниләр карый, бик күп әтиләр карый. Һәм инде кайберәүләрнең әле бер генә балалары, һәм алар икенче бу баланы алып кайтырга микән, юк микән, ничек микән дип сораулар да язалар безгә редакциягә. Гомумән, Алсу әтисе дә бит инде Азатта бер урында тик тормый торган кешеләр, гаиләгез белән шундый иҗади гаилә, 2 малайны ничек көннәрен җайлап бетерергә? Нинди сезнең серләрегез бар? Малайларны мин иртә уятмыйм. Балалар каникулда йокласыннар дип әйтәм. Безнең сәгать 10га кадәр йокладылар. Йокласыннар. Ну, конечно, алар безнең белән ятырга тырышалар. Соң яталар. Бер нәрсә дә эшләтеп булмый. Менә шундай энергиялар ташып тора, эшләтергә белгән юк. Сәгать 10да йокласалар да йокласыннар. Аннан соң уку башлангач 10 кадәр йоклар тәтемәс. 2 малай сугышу дигән әйбер, ну, сугышалар инде алар. Сугышалар дип уйлыйм. Чөнки бу бит инде икесе 2 төрле кеше. Көнләшеп тә куярга мөмкиннәр инде. Шуңа күрә без балаларыбызны икесен дә яратабыз. Зурысы инде әлбәттә хәзер зурларчарак сизәбез без аны. Кызлар карарсың инде хәзер улым дип әйтеп көлеп куябыз. Юк диләр инде, но без сизәбез улыбызның үскәнен. Кичкенәсе 6 яшь булса да, ул инде кемдер өчен зур бала бит. Безгә ул кичкенә. Без аны яратканда ул безнең бәбигә әйләнеп бетә. Диге. Булай карап торасың, ул шул хәтле зурлаша фикер йөртә, но яратканны яраталар инде. Менә шундый хәлләр инде. Безгә менә монда 1-2 сорау килгән, сез кайда дигән, әйдә җавап бирегез тагын бер тапкыр, безне карыйлар да гомумән, һәм хәлләрегез ничек дигәннәр. Без, мин хәзерге вакытта Татарстанның иң төньяк районы, Балтач районы, алайгында түгел, безнең авылдасын Татарстан битә, Куныр дигән авылда, яни имдә кунакта. Ял итәбез, эшлибез. Азат абый менә эшли, тиресләр чыгарды. Микрофоннар. Шулаймы ни? Авылдагы эшләрне дә эшлиме ни әле? Эшләргә туры килә шулай дип. Әлбәттә, ул авыл эшләрен бик нык яратып башкара. Бу бит без икебез дә бит авыл балалары. Әйдә Алсу, эш турында әйтеп киткәч, эш турында сүз киткәч, балаларны кайчан эшкә өйрәтергә кирәк? Нинди яшьтән һәм ниндирәк эшкә? Синең моңа үз фикерең нинди? Минем фикеремчә, баланы кичкенәдән үк эшләргә өйрәтергә кирәк, үскәч кенә өйрәнер әле дигән әйбер дөрес әйбер түгел. Без кичкенә вакытта үзебезнең яшебезгә туры килә торган эшләрне куша торган әткәниләребез. Мин дә хәзерге вакытта кызларыбыз юк бит инде, эшләтәсең. Кызлар эше дип тормыйм. Аларга эшләр кушам. Пылесосларга да кушам, юырга да кушам, гөлләргә дә су сибергә кушам.
тәлинкәләрдә юырга кушам, бөтен эшне дә өйрәнеп беткәннәр. Хәзер хатын-кыз ират эше дигән эш юк. Хатын-кыз да ират эшен эшли, ират та хатын-кыз эшен эшли. Рәхмәт, бик зур. Димәк, инде балалар хезмәттә үсә, хезмәттә тәрбияләнә дип әйтергә була, шулай дип. Шәһәрдә андый эш бик күп булмаса да, менә һәр авылга кайттыгыз, авылда күп инде әтиләренә булышалардыр, шулайдыр бит. Әйе. Шәһәрдә дә мин аларны тик яткызмыйм. Бүлмәләрне җыштырып торам. Иртә белән торгач, бөтенебезнең урыннарны җыштырып торам. Урын җирләрне җыйсыннар. Гөлләргә дә шул су сибәләр. Табак сотларда юырга дип калдырам. Менә эшләр. Барысына башкара. Әйе. Нәкъ шулай. Алсу әйтеп китәле, алайса, алар бит инде хәзер аңлашыла каникулда, ләкин уку вакытында балаларыгыз укудан башка, мәктәптән башка тагын өстәмә түгәрәкләргә йөриләрме? Кайчан башларга кирәк бу эшне? Бүгенге заман баласы бит инде бик күп төрле түгәрәккә йөри дип әйтәләр. Кирәкме, бу юкмы? Син үзең ничек уйлыйсың? Сезнекеләр ничегрәк? Минем фикеремчә, түгәрәккә йөрергә кирәк, баланың буш вакытын бөтенләй дә калдырырга кирәк түгел дип саныйм. Чөнки хәзер читкә чакыручылар күп, күрми дә калырга мөмкинсең. Баланы эш белән, шушындый шөгыльләр белән эшләргә кирәк. Без үзебез балаларыбызны төрле түгәрәкләргә йөртәбез. Мин аны укыган вакытта олысын инде репетиторларга йөрттем. Бик каты, атнасына 3 тапкыр репетиторга йөрттеләр. Хәзер дә йөри әйткәнемчә, җәй көне булса да, әле тагын сорап тора, мине татар теле буенча да белгечлеккә йөртә әле, бик рәхәтләнеп йөртер идем ди. Әле ул турыда уйлаганым юк. Менә табасы бар яхшы специалистны. Аннан без аны бик күп еллар биюгә йөрттек. Бальный танцда шөгыльләндек. Бик яхшы урыннары да бар иде. Бер кызганычка каршы хәзерге вакытта йөрми, футболга күчте. Футбол уйный. Ләкин инде мин үзем конечно футболды бик өнә бетермәсәм дә, үзе сайлагач инде ярар йөрсен дим. Менә хәзер тоже язылдык нигә укырга әзерләнергә без аларны йөрттек. Әлбәттә, хәзер инде онытылып китмәсен диеп, тагын йөртергә җыенам. Менә бүген генә шул турыда сүз алып бардым. Төлөүле курсларга йөртәсем килә, баланы әзмәс булса да онытмасын өчен. Ярый, чынлата бүгенге заманда инде балаларны өстәмә рәвештә кайдадыр йөртү ул гадәти хәлгә кереп китте, шулай бит. Гәрчә без үзебез бәлки аның хәтта йөрмәсәк тә, ләкин хәзер инде мөмкинлекләр бик күп һәм һәрберсеннән файдаланырга кирәктер дип уйлыйм. Алсу тагын менә безгә язалар. Алсу ханым, сезгә бик зур сәлам. Син дә күрәсең бит аларны, Сарман якларыннан дигән. Бик дөрес сүзләр, Алсу. Бу теге балаларга табак савыт йөртү турында ахырса. Балалар кая? Балалар авылда, шулай бит? Әйе. Хәзер футболга киткәннәрдер, мин киткәндә әйткәнем, ашагыз да, аннан соң футболга барырсыз дип инде. Балалар җәй буе авылда яшиләрме, әллә инде лагерьларга да җибәрәсезме? Быел лагерьларга җибәрбез дигән идек, нишләптер куркыта әле лагерьларга җибәрергә. Әби бабайларына инде ик якка да кайтып йөриләр, тигез иттереп. Без янында киләбез инде Казанга, бик сагынабыз балаларны. Кызганычка каршы минем дә әни үзе генә тора, әтисе генә үзе генә тора, шуңа күрә ике яклап белән шулай йөриләр. Алар бик яхшы аңлыйлар, бик тирән аңлыйлар, иптәш кирәк икәнен. Бай авылда. Аңлашылды. Ярый, рәхмәт. Алсу, тагын менә шундый сорау бирәсем килә. Сез бит инде Азат белән һәрвакыт бергә эш буенча дип әйтәм. Шулай бит? Эш буенча да бергә, өйдә дә бергә, икенче юнәлештәге эшегез дә бар име, анда да бергә, һәрвакытта да бергә. Бу мөмкинме? Чөнки кайберәүләр инде, кайбер әтиләр безгә язалар, ничек инде алай гел бергә буламыни соң ул? Юк, менә ярый әле эш бар, эшкә китеп аерылып торам дип сөйләүчеләр бар. Сезнең бит инде эшкә китеп аерылып торырга мөмкинлек юк. Һәрвакытта да бергәсез. Менә сөйләп китәләр генә, бу гомумән ничек сезнең өчен барлыкта бар менә шушындый бер һәм ничек сез бер-берегезгә карата шушылай бергә булгач, ул бит инде бергә рәхәт дигән сүз. Ничек сез шушының белән бүгенге тормышта яшисез, шушы ситуация белән? Бик кызыклы сорау.
Безгә инде юк, чынлап торып, иҗат өлкәсендә дә, хәзерге эшебездә дә без бергә, шулай туры килде. Бергә яшибез. Һаман шул кешеләр шулай дип. Ага. Безнең эшебез, профессиябез бер үк булгач, нәрсә эшлисең инде? Шулай эшлибез. Безгә бик җайлы, без бер-беребезне көчәйтәбез. Әгәр аерым гына бу эшләребездә аерым гына булсак, моның кадәр булмас иде. Без аны ике аңлыйбыз. Азат та үзе генә алай килеп чыкмас иде, минеке дә алай гына килеп чыкмас иде. Ике эшебездә дә. Менә мин аны ничек күрәм, менә алманың бит инде ярты ягы бер, ягы Азат, кыр ягы мин. Менә кушып куяр бөтен алма. Шуны аерып булмый дип әйтәм. Два пар сапога дип әйтәләр бит, нәкъ шуның кебек инде. Без шулай эшлибез. Шунсыз булмый. Bir-birinizni topqansiz ekan, bir-birinizni to'lqinlantirib, bir-biringizga kuch istab, bir-biringizga nida bo'lsa yordam etib, birga shulay yashaysiz, ishlaysiz, ijod etasiz. Sizga bek zo'r o'ngishlar, bu chindan da bek zo'r aydir, chunki hozirgi vaqtda kish bilanginada uyda ko'risha turgan ota-onalarga da hatto birga bo'lib avur. Siz butun tavlik bo'yina birga bo'lib da bir-biringizning shusha yaxshi yoqlarini, kuchli yoqlarini ko'rib birga ishlaysiz, demak. Bek shap. Qiz olib qaytirga o'yingizda yo'qmi deb yozganlar mana bizga bunda qarablar. Bu bilmim, bunday bu so'rovga hali o'ylab бар edi ул, lekin аның өчен әзерләнергә кирәк. Хәзер бит инде беренче баланы кайткандагы яшьтә түгел без. Уже Бик олыга түгел әле без алсын. Ну барыбер ул бит инде аңа бик күп вакыт билгеләргә кирәк, инде бүлергә кирәк. Бөтен әйберне эшне җайлап бетергәч, аннан уйлыйбыз инде. Балаларыбыз бик тә кысырыйлар инде. Ыстырыйлармы ни зурлар үзләре дә? Ярый. Алсу, хәзер мин сиңа берничә сорау бирәм, сиңа үзең карарсың, ничек җавап бирергә, кыскача гына җавап бирсәң дә ярый. Бу инде бераз гына шәхси сораулар, минемчә безнең караучылар, тыңлаучылар синең шәхсеңә карата да, шәхси сорауларга карата да кызыксыну бардыр аларда. Әйтеп кит әле син безгә, Алсу кыз ниндирәк микән ул? Кыз буларак, әти-әнисе өчен. Мин инде алар өчен беренче бала, җаваплы, авырлыкны үземә ала торган, күбрәк үз өстенә ала торган балалар дип белим. Рәхмәт. Синең тагын кемнәрең бар? Бер туганнарың бармы тагын? Бар, энем, сеңлем бар. Сез өчәү, шулай бит, бала. Нәкъ шулай. Алайса син кичкенә вакытта аларны карашкансыңдыр, шулай үстерешкәнсеңдер. Шул караштым. Авыррак кына сулап куйды әле Алсу. Бүтән кеше уйнарга чыкканда миңа бала караталар иде. Мин тәрәзәдән карап торайым, ничек чанада шуганнарын. Бала кай. Димәк, син инде кыз буларак бүтән әти-әнинең беренче ярдәмчесе, кичкенәдән үк шундый җаваплы, үзең өчен эшләр өчен җавап бирә торган булып үскәнсең. Шулай бит. Аның син ничек уйлыйсың, шушы сорауга кирип китеп әйтик әле. Менә моның син әйтәсең бит, кичкенә вакытта мин карап утырайдым. Моның үскәч берәр файдасы булды микән? Бу ничегрәк синең тормышта чалындан бар? Әлбәттә, кичкенә чактан ук бирелгән шундый җаваплылык ул хәзер дә бар. Ул бит инде бала чакта булды, хәзер бетте дигән сүз түгел. Ул менә шушылай бара эшеңдә, иҗатыңда бик күп зур уйлый торган сыйфат, роль уйный торган сыйфат. Окей. Алсу, алайса менә шундый сорау. Алсу апа ниндирәк микән? Синең бит инде энең дә, сеңнең дә бар. Алар өчен син нинди? Ничек дип әйтим микән соң? Мин алар өчен инде Üzülüp kite Алсу, әллә шалтыраталар, әллә ничек? Менә хәзер син белән. Шалтыраталар ахрысы, üzülüp киттең әзрәк. Шул шалтыраталар. Шулай инде эштә бит без шалтыраталар дигән.
Biz ишетмәдек синең җавабыңны. Апа кеше буларак нинди? Мен апа кеше буларак та алар өчен җаваплы, аларга киңәшче дип саналып килә. Киңәшче мин аларга. Алсу әни ниндирәк микән? Мин бик таләпчән әни. Ну таләпчән. Бүтән сүземдә юк. Мин балаларга таләпчән. Азат нирәк булса, мин барып әни кеше таләпчәнрәк. Әтисе Азат йомшаграк. Ну әйе, балаларга. Бик каты ачулансаң, әтиләренә барып сырлалар, шулаймы? Әйе, нәкъ шулай. Әтиләренә барып сырлар, но әтиләре тоже без икебез бер сүздә булырга тырышабыз. Мин урышканда әтиләре кысылмый. Ул урышканда мин дә кысылмыйм. Бу бер сүздә булу Бер сүздә булу мөһимме, юкмы? Чөнки хәзерге вакытта төрлечә фикер яши бит инде. Әти бер төрле, әни бер төрле әйтсә дә ярый дип әйтәләр. Сез үзегез ничек уйлыйсыз? Әти белән әни бер сүздә булырга тиешме, юкмы? Тәрбия мәсьәләсендә. Минем укыганым да бар, менә бу турыда, шуңа күрә мин Азат белән баштан ук сөйләшеп куйдым. Балаларны тәрбияләгәндә, беребез тәрбияләгәндә, икенчебез комачауламыйбыз дип. Бу каядыр язылган. Мин шуннан чынлап торып, бу дөрес әйбер дип уйлыйм. Безне дә әти-әни шулай. Ярый, рәхмәт. Һәм инде шушы сораулар сериясеннән соңгы соравым. Алсу тормыш иптәше, Алсу хатын ниндирәк микән? Мин кызык бу сорауны әлбәттә Азатка бирергә кирәк инде. Икенче Азатка бирербез. Әйе. Юк, син үзең ничексең? Син җавап бир. Җавап бирәсеңме? Нинди белмим мин. Төрле мин үземдә качакта аңламыйм. Төрле хатын кыз ул вообще төрле. Ул үзен аңламый торгандыр, анда нинди иратка аңлау. Төрлечә. Яхшы инде. Әйе, хатын кыз ул менә аны аңлап бетереп булмый. Ул әле үзен дә аңлап бетерми. Кеше түгел. Бәлки бу хатын кызның күп төрле функциялар башкару белән бәйледер. Ират бит инде ул бер эшкә тотына икән, бер эшне генә эшли. Хатын кыз бит инде ул бер үк вакытта 40 төрле бер эшли ала. Нәкъ шулай. Без күп кырлы чынлап торып, хатын кыз ул серле сандык кебектер дип уйлыйм. Серле сандык. Азатның бу сандыкка ачкыч тапкандыр инде мөгаен. Тапты. Менә монда безгә инде шуның хәтлек матур үрнәк гаилә булып, иҗатыгыз да ташып тора, башка эшләрегез дә, балаларыгыз да субханалла. Монда инде Азат никак не может тапмаска. Ул тапкандыр, сразу тапкандыр, наверное. Нәкъ шулай. Сандыкны ачып, сандыктан бит инде бер көнне бер төрле алсу чыга, бер көнне бер төрле алсу чыга. Бүтән тормышның кызыгы да, тормышның мәгънәсе дә шулдыр инде алсу. Тормыш бер төрле генә булса кызык булмас иде инде. Шуңа күрә Әлбәттә инде ул минем хәзер характерымда яхшы белә. Мин дә аның характерын яхшы беләм. Кайчакта нинди вакытта дәшми калырга икәнен дә ул да яхшы белә, мин дә яхшы беләм. Шуңа күрә эшләрендә без уртак итеп, үрнәк итеп алып барабыз. Шуңа күрә бер эшкә икәүләп сыябыз. Рәхмәт, бик зур. Әз генә картинкаң бозылган синең фотографияң. Ну, я думаю, ишетелгәч яхшы. А вы смотрите КВН дигән сорау язып җибәргәннәр? КВН мин бик сирәк карыйм. Менә күптән түгел генә безнең авыллар Балтач районы хәзер әйтәм, иде сугал КВНнарның исеме. Безнең КВН онда полуфиналда урын алды. Шул вакытта мин безнең авылларда уйнагач, тагын да кызыксыну белән карадым. КВНнар аблай туры килгәндә әлбәттә карыйм. Гомумән телевизор карауга ничегрәк карыйсың алсу? Телевизор карыйсызмы? Балаларыгыз карыймы? Нәрсәләр карыйлар, карасалар? Ышанасызмы, кемнәр бездә кунакта булганы бар, алар белә инде. Безнең өйдә хәтта телевизорны юк дип әйтсәк тә була. Чөнки беренче өйдә торган юк. Мин бик сирәк телевизор карыйм, менә авылда карарга мөмкинмен. Музыкаль каналлар өйдә мин бөтенләй өйдә булганда да карамыйм телевизорны. Ondan soң безнең телевизорыбызда юк дип әйтсәк тә була, чөнки
Біздің телевизор Озатқа міне жыр фестивалінде бөлек еткен телевизор тұра, электргі замандағы телевизор. Біздің ана тошларға нешектер құлығыз жетмейді бәйтімізін қойтарып қойыра ол ішлей әлі. Балалар шуны қарайлар. Телевизор, конечно, ескірді енді. Ол неше ел әлік алынған телевизор, бір 15 ел әлік берілген телевизор енді. Ол тек стенаға іліп қоя тұрған түгіл мәлі? Мұндай артлы телевизор мәлі? Біздің үйде бүтін бір современный, міне шундай артлы телевизорны тұтабыз, істәлік етіп, тас етіп. Уатыл салып қоябыз енді біз, олып қойыға қолыбыз жетмей, чөнки ол Озатқа берілген, гран-при үшін берілген телевизор. Шоң көрі біз тұтап, ол мұндайғынан телевизор. Аның пульті бар ма сен, әлі барып қабызасың ма аны? Пульті бар. Әй. YouTube'ны қарап болмайды ол телевизорда, еме алсын? Yok енді, деді YouTube. Хотя ақшабыз да бар, бүтін әйбіріміз де бар. Мүмкіндігіміз де бар. Яңа факторымыз да шул заманша телевизор үшін дейіп орны да қолындырылған. Ләкин міне нешеп тұр қолыбыз жетмей шул телевизорны алып қойырға. Демек керегі yok. Bir yaxşı, demek bolalar televizor qaramıyorlar, bu problema yok. Çünkü kişilerde bir toşun natazır problema, televizordan ayrılamıyor bolalar. Biz televizorni sirek qaraymiz. Qaraganda da bek sirakkina bular. Alsu, bek zo'r rahmat. Bizning vaqtimiz endi biroz oxirina yaqinlashadi. Bizga mana bunda bir taqdim keldi, Jilla G'azali degan. Sen bu taqdimga nechib qaraysan? Bilmayman. Jillab ko'rsatasanmi bizga? Jillab qoldirasanmi? Bizning tur efirlari saqlanashaq. Biz ana IGTVda saqlaymiz. Ham endi so'ngidan biz bu tur efir bir hafta davomida shu tur efirning intervyusini tekst ravishida biz shulay o'zimizning Sabantoy jurnalining saytına qo'yashaqmiz. Ham endi Alloh bersa, dunyolar eson sog' bo'lsa, yil oxirida dekabrda Ani blogerlar proyektida qatnashgan har kimni chaqirib, maxsus shunday zo'r qo'noq uyushtirmoqchi bo'lamiz. Bizning planlar bek zo'rdan Qozonning bir motor restoranida bo'lur endi Alloh bersa, birgalashib, jiylashib, jirlab, shunday ijodiy atmosferada Sabantoy o'quvchilari bilan ko'rishib, shundayroq choralar planlashtiramiz, Alloh bersa. Men sana aytib ketdim, men senga әзерләнер өчен вакыт булсын дип җырларга. Ничек уйлыйсың? Җырлап күрсәтәбезме? Әйе, мен кичкенә кушымта җыры белән сезнең белән безнең саубулашып бит инде бая бит. Әйе, аннары җырлагач әле тагын сөйләшербез. Әллә саубулашып куйыпмы башта, аннары җырлыйсыңмы? Әйе, мен инде барысына да рәхмәт әйтәм. Әйе, давай саубулашып куябыз, алайса мен шулай ук үз фикеремне әйттем. Һәм инде безнең Сабантуй шулай ук тыңлаучыларга, караучыларга әйтәсем килә, безнең Сабантуй журналына яздырга була әле киләсе 2020 елның 2нче яртыйлыгына 26 июньгә кадәр менә 2-3 көн калып бара. Безнең подписка бар. Әгәр дә сезгә кирәк булса, сылтама сез безгә языгыз, Instagramга да язсагыз була, мен сезгә җибәрермен. Һәм инде без Сабантуй язылышлары арасында самокат уйнатабыз. Бүгенге көндә һәр берегез язылган бер кеше квитанцияны безгә җибәрсә, 4 июль көнне без аны очраклы рәвештә үзебезнең студияда сайлап алачакбыз. Минем әйтергә теләгән фикерем шул. Алсу, сиңа тагын бер кат бик зур рәхмәт. Мин инде Алсу сине күптәннән беләм. Шушыннан файдаланып та сиңа бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Дөрестән дә ничә ел булса да, һаман да шундый мөлаем, һаман да шундый ачык йөзле, һаман да шундый ничек дип әйтим, үзеңне өстен куймый торган булып калу һәм чынлыкта да нинди бар эштә, син тормышта да шундый. Монда гына түгел, мин сине тормышта да беләм. Сиңа моның өчен бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Чөнки бүгенге тормышта дөресен генә әйткәндә мондый кешеләр сирәк очрый. Һәм инде шундый кешеләр булганга күрә безгә дә рәхәт, башкаларга да рәхәт. Һәрвакыт шундый булып кал. Сезнең гаиләгез тыныч, имин булсын. Һәм инде Азат белән дә безгә дә, балаларга да сезгә зур уңышлар, бәхет телим. Син дә инде безнең укучыларга әйтеп китә аласың сүзләреңне, һәм инде без җыр белән тәмамлыйбыз аннары. Бик зур рәхмәт шундый матур әңгәмәгә чакырганыгыз өчен. Бик кызык, күңелле булды. Әзрәк кенә тормыштан аерылыбрак тордым. Авыл башына укучыларыгыз күп булсын.
Балалар сезне яратып укысыннар, тагын да яңа идеялар килсен сезгә. Тагын да күп подписчикларыгыз булсын. Инстаграмда да подписчикларыгыз күп булсын. Һәм балалар телефонда гына түгел, шынап торып журналларны да бик яратып укысыннар иде. Без сезнең шәхсән журналыгызны алабыз өйгә. Безнең класс җитәкчебез бик матур итеп аны оештырды. Балаларыбыз укыйлар, бик яратып укыйлар. Һәм инде киләчәктә дә сездән аерылмаска язсын иде инде. Рәхмәт, рәхмәт бик зур. Җыр белән Алсудан җыр. Бу җырны без инде Азат белән җырлыйбыз, ләкин соңгы вакытта бу безнең иң яраткан җырларыбызның берсе булсын, үзең генә булса да җырлыйм. Нинди рәхәт безнең өебез бүгенге көнгә дә туры килә. Һәм шуның белән инде сезне саубуллашырмын, кушымта гына җырлап бирим әле үзегезгә. Нинди рәхәт бит ул безнең өебез, бер кайда да булмас мондый рәхәтләр, шул рәхәтләр Üzülüp gitti biraz gına. Hazır menimçe Alsu kiri qaytar һәм без ул җырны тыңлап бетерербез. Алсу Фазлыева белән булды безнең әңгәмә. Кадерле дуслар, Алсу белән шундый матур итеп сөйләштек. Һәм ул безгә ахырдан матур бер куплет җыр җырлыйм диде, кушымта җырлыйм диде. Нинди рәхәт безнең өебез дип атала. Ләкин инде безнең техник сәбәпләр аркасында üzülеп китте бераз гына элемтәбез. Һәм инде Алсуның җырын да без ишетми калдык. Берничә генә юл ишеттек. Минемчә бу зыянлы түгел. Сезгә барыгызга да рәхмәт игътибарыгыз өчен. Киләчәктә сезне тагын әни блогерлар проекты кысаларында үзебезнең Сабантуй журналының аккаунтында көтеп калабыз. Һәм инде сез шулай ук безгә директка яза аласыз. Кемнәрне күрергә теләр идегез? Шушы аккаунтта, шушы туры эфирларда кемнәр белән тагын безгә әңгәмәләр оештырырга кирәк микән? Сез безгә языгыз теләкләрегезне, фикерләрегезне. Без барысында сезнең фикерегезне истә тотып эшләрбез. Алсу безгә смайлик җибәргән. Бик зур рәхмәт. Алсу, бик зур рәхмәт үзеңә дә. Киләчәктә уңышлар. Хәзер бу туры эфирне саклап калабыз. Рәхмәт бик зур. Сау булыгыз.